Мин Россия гражданы темасы буенча практик өлешебез. Балалар, түбәндәге сорауларга җавап бирегез. Граждан сүзе нәрсә дигәнне аңлата? Референдум сүзе нәрсә аңлата? Җавапларыгызны биргәндә словарь белән кулланыгыз. Ничә яшенә җиткәч кеше илнең гражданы була? Хәзер үзегезнең җавабыгызны дөрес җавап белән чагыштырып китик. Уртак идарәдәге община яисә халык вәкиле халык, җир һәм дәүләтне тәшкил итүче затларның яисә кешеләрнең һәрберсе дип аңлатыла. Дәүләт тормышындагы иң мөһим мәсьәләләр Россия гражданнарының тавыш бирү юлы белән хәл ителергә мөмкин. Шундый тавыш бирү референдум сүзе дип атала. 18 яшеннән. Практик өлешебез тамам. Киләсе дәресләргә кадәр.